Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина Улгатова койбер темалар турында кыскача. Пляжлар гадәттән тыш хәлгә китерергә мөмкин. ГИМС хезмәткәрләре көн сайын профилактик рейдларга чыга. Иптәшен акча өчен үтергән Чаллы шәһәр судында кеше үтерүдә гаепләнгән ир-атны соңгы сүзен әйттерделәр. Гаепләнүче нәрсәләр сөйләде. 30 градуслы исселек күпләрне сулыкларга китерә. Койберәүләр ярлары җиһазландырылмаган, коткаручылар булмаган рөхсәтсез пляжларда да су куенырга яраталар. Шуңа күрә ГИМС хезмәткәрләре көн сайын профилактик рейдларга чыга. Бүгенге көндә Татарстанда 34 кеше, шул исәптән 3 бала батып үлгән. Уважаемые отдыхающие, соблюдаем все меры предосторожности, берегите друг друга, детей без присмотра не оставляйте. Чаллы халкының иң яраткан ял итү урыннарының берсе булып Навигатор яхт клубы районындагы яр, шулай ук бакча коммерцияләре булмаган Весна 2 берләшмәсе Чаллы яр һәм шәһәр пляжы кала. Анда һәр вакыт су куенырга теләүчеләр күп. Бу урыннарда бүген рейд үткәрергә карар ителде. Закон бузучыларны озак эзләргә туры килмәде. Бу очракта яшьләрне бәхетле дип әйтергә була. Аларны җәзага тартмадылар. Яшьләр коткару жилетларсыз гына суда йөзгән. ГИМС хезмәткәрләре аларга куркынычсызлык кагыйдәләрен искә төшерде. Мы катались сегодня на доске. Очень весело, интересно. Порекомендовали соблюдать технику безопасности, не пренебрегать, кататься в жилетах. Всем рекомендуем технику безопасности соблюдать. Без ял итә торган урыннарда туктыйбыз. Кешеләргә громкоговоритель белән аңлатабыз. Яракка кирмәгез, үз-үзегезне саклагыз, бер-берегезне күз алдыннан җибәрмәгез. Шундый информация бирәбез. Профилактик рейд барышында ГИМС хезмәткәрләре суда үз-үзеңне тоту кагыйдәләрен искә төшерә. Күп кенә ял итүчеләр гадәттән тыш хәл белән инде очрашкан булып чыкты. Девочка бултыхалась, там видно было то, что глубоко. Там взрослые люди вот так стояли, и маленькая девочка была. Не знаю, что случилось, но она просто захлебаться начала, тонуть, там руками махать. Вот. Отец был ближе, подошел, спас. Ну, когда чувствуешь, что уже все, ноги не имеют, что там часть тела, например, рука, что-то еще, лучше сразу к берегу. Менә бу яшьләр коткару жилетларын ГИМС хезмәткәрләрен күргәч кенә кияргә булганнар. Аларның сүзләренчә, көймәне арендага алганнар. Яшьләргә инспекторларга якынрак килергә кушалар. Әмма озак уйлап тормыйча, алар моторны кабызып, яр буена юнәләләр. Шуннан соң көймәне ташлап качалар. Берничә минуттан соң көймә хуҗасы да пәйда булды. Ир-ат агрессив иде һәм ГИМС хезмәткәрләре белән аралашырга теләмәде. Куда? Частная собственность. Убери. Я не дам ее, сказал же. Не трогай рукой. Подождите, пожалуйста. Я на ней не забраться. Кто управлял, убежал. Все, ловите их. ГИМС хезмәткәрләренә полиция чакыртырга туры килә. Айзилә Шәймөхәммәтова, Елена Камалова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Җәйге чорда судагы куркынычсызлык турында мэриядә аппарат киңәшмәсе вакытында сөйләделәр. Шулай ук җәйге сәламәтләндерү лагерьларын оештыруны контрольдә тоту, инфекцион хастаханәне капиталь ремонтлауны дәвам итү темалары да күтәрелде. Толырак безнең сюжетта. Җәйге каникулларның кызган чагы һәм шәһәр читендәге сәламәтләндерү лагерьлары эше дәвам итә. Шәһәрнең баш санитар табибы Илгизәр Бариев сүзләренчә, контроль күзәтчелек чаралары пландагы эшләр штат режимында алып барыла. Контрольно-надзорные мероприятия с использованием отбором и лабораторным исследованием образцов проб воды, пищевых продуктов проводятся штатно, профилактические визиты также проводятся на штатной основе. Общегородские мероприятия, которые были запланированы, они тоже проходят штатно. Табигать шартларын исәпкә алып, Наил Мәгъдиев балалар һәм яшүсмерләрнең шәһәр читендәге җәйге сәламәтләндерү ялын оештыруга аерым игътибар бирергә кушты. Шулай ук мэр билгеләп үткәнчә, хәзерге вакытта балалар белән куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәү буенча аңлату эшләре алып барырга кирәк. Бу шул исәптән суда үз-үзеңне тоту кагыйдәләренә дә кагыла. Там сегодня большое количество детей. Туда сегодня должно быть направлено наше внимание. Поэтому это наши с вами дети. Поэтому мы их под свою ответственность, неважно какой это лагерь, акционерного общества или не акционерного общества, наши дети. Шулай ук аппарат киңәшмәсе вакытында инфекцион хастаханәне капиталь ремонтлау темасына аерым тукталдылар. Сейчас в рамках поэтапного капитального ремонта ремонтируется блок Г. Сейчас выполняются отделочные работы на этажах.
все штатно, успеваем к 1 сентября. Пандемия башланганнан бирле шәһәрдә яңа коронавирус инфекциясының 30,671 очрагы теркәлгән. Роспотребнадзор мәгълүматлары буенча соңгы атнада лабораториядә расланган очраклар узган атнага караганда 3-кә азрак булган. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Иптәшен акча өчен үтергән бүген Чаллы шәһәр судында кеше үтерүдә гаепләнгән ир-ат соңгы сүзен әйтте. Исегезгә төшерәбез, җинаять узган елның апрелендә кылынган иде. Вахитов бюросында эшчеләр 26 яшьлек бер бармагы киселгән егетнең гәүдәсен табалар. Җинаятчы бармакны үзе белән алып китә, корбанның акчасын картадан ала. Гаепләнүче нәрсәләр сөйләде? Моны без алдагы материалда белербез. Кайгыдан бетеренгән әни кеше тынычлана алмый. Ул һаман да ире һәм кызы белән суд процессына килә. Хәзердә Сәрия Юсупова баласын үтерүченең соңгы сүзен тыңлар өчен утырыш залында. Гаепләнүче күп сүзле түгел. Ул камерада йөреп тора, һәр җөмләне уйлаган кебек озак паузалар ясый. Я хочу просить, да даже, наверное, не просить, как же просить. Смысл просить прощения, когда этого прощения нет, когда мать теряет своего сына, этому нет прощения. Нет прощения. Я сожалею о случившемся. Аның сүзләре буенча ул бары тик яхшылык эшләргә һәм ярдәм итәргә тырышкан. Шулай ук ир-ат явызлык теләмәвен белдерә. Зыян күрүчеләрнең берсе тагын бер ир-ат Эмиль Галявов. Тикшерү версиясы буенча гаепләнүче аңа 383 мең сумлык кредит рәсмиләштерә һәм аларны урлый. Заподозрить нельзя было, что он какой-то там, ненормальный. Но он о прошлом говорил, то, что он 16 лет сидел. То, что вот это вот мы знали на работе о нем. Поэтому старались держаться тоже от него чуть-чуть подальше. Әгәр Эмиль Галявов акчасын югалтса, Юсуповлар гаиләсе улларын гомерлеккә югалта. Сәрия Юсупова сүзләренчә, егет өйләнергә, машина алырга теләгән, әмма аның хыяллары тормышка ашмый. Ул невинный, бер винасы юк, шушы инде суд неужели инде 17 ел белән генә тәмамлый. Минем малайның гомере шушы 17 ел гына. Уланы утырмый, ул бит инде двухкратный убийца, братан үтереп бит инде 16 ел урынына 13 елда чыккан инде. Бүген гаепләнүче соңгы сүзен әйтте. Прокуратура аңа 17 ел төрмә җәзасы сорады. Ләкин аңа нинди җәза биреләчәге иртәгә 11 июльдә генә билгеле булачак. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хәбзи, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Путевки горят, а ехать не в чем. Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Пора в аэропорт. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Спрей для волос Леката 17 в одном за 310 рублей. Казань-Экспресс. Продсклад «Победа». Шашлык свиной классический 245,90 за килограмм. Сосиски баварские с сыром 600 грамм 147 рублей. Требуется домработница на постоянной основе 919 628 99 95.